Исәнмесез, психолог әфәнде. Нәрсә дип килдек соң? Менә килдек инде. Менә бөтенесе йөри психологка. 30 ел буе менә бер шундый башыма уй да килмәс ие, малай. Менә соңгы арада Рәмис абыегыз миңа хыянәт итә бугай. Кеше кырыенда шулай дип сөйлиләр. Булды әле, миннән сорадылар. Сорауны миңа бирде ул, тукта. Мин пешергәнне ашамый ул хәзер. Мин гаеплемен син хәзер теге безглютеновый диетада утырганга. Син дә корсак булгач, мин гаеплемен дисең. Ашаткан мәнне дисең миңа. Әллә кайларга югала башлады бу. Нинди әллә кайларга балыкка йөрим бит инде беләсең бит. Ник балыктан бер балык алып кайтканың бармы соң? Ник гелләгеп тормый инде ул. Атна саен э, Фәрит белән имеш болар гаражда. Икешәр көн әле ул. Бер дигән гараж салып куйдык моны Фәриткә. Менә күрдем мин, берсендә бардым тикшерергә. Ни Фәрите, ни монсы, ни гаражы. Ник мин ул Фәритне мин үзем дә күптән күргән юк инде. Менә мин беләм кая икән аның. Кая соң ул? Кая, кая шалтыратып кара әле.